Каля алейхиссалату вассалам, Инналлаха ихтаҗара тәүбәтә галя кулли сахиби бидәатин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Дөреслектә Аллаһ һәрбер бидәгать кылган кешене тәүбәгә килүдән мәхрүм итте. Аллаһ һәрбер бидәгать бидәгать кылган кешене тәүбәгә килүдән мәхрүм итте. Беренчедән, бидәгать кылу. Бидәгать кылу нәрсә ул? Бидәгать кылу ул дингә яңалык кертү. Ягъни Аллаһ әмер итмәгән, Аллаһ һәм аның илчесе пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әмер итмәгән гамәлне дингә кертү һәм шул гамәлне эшләү. Я инде Аллаһ әмер иткән һәм бу Аллаһ әмер иткән гыйбадәтне пәйгамбәребез пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үтәгән сыман үтәгән төсле түгел, ә үзенчә, башкача, үзе теләгәнчә шушы гыйбадәтне кылган, шушы гыйбадәтне үтәгән кеше. Бу дингә яңалык кертүче бидәгать әһеле була. Монсы булды бидәгать әһеле. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ дингә яңалык кертүчене, ягъни бидәгать әһелен тәүбәгә килүдән мәхрүм итте, диде. Тәүбәгә килү. Нәрсә ул тәүбә? Тәүбәгә килү, тәүбә итү кайчан кеше гөнаһ эшләгәннән соң, шул гөнаһын танып, шул гөнаһын эшләгәнгә үкенеп, башка эшләмим дигән якын белән, теләк белән Аллаһка әйләнеп кайта, ягъни Аллаһтан гафу сорый. Аллаһка тәүбә итә. Тәүбәгә килә. Бу инде тәүбәгә килү була. Һәм бидәгать, бидәгать ширктан соң икенче бер гөнаһ. Ягъни иң зур гөнаһ ул нәрсә? Ширк, Аллаһка тиңдәш китерү. Һәм ширк эшләгән кеше без беләбез, мәңгелек утта кала. Уттан беркайчан чыкмый. Ә бидәгать ширктан соң икенче дога авырлыгы белән. Хәтта кеше үтерүдән дә, хәтта зина кылудан да, хәтта риба ашаудан да зурракмы? Әйе, зуррак. Бидәгать үзенең авырлыгы, үзенең гөнаһлыгы белән хәтта кеше үтерүдән, ягъни хәтта зур гөнаһлардан да зуррак. Әгәр дә кеше гөнаһ эшләгәннән соң тәүбәгә килә икән, димәк, Аллаһ аның күңеленә иңдерә шушы тәүбәгә килүне. Күңеленә сала шушы тәүбәгә килүне. Әгәр Аллаһ кеше гөнаһ эшләгәннән соң, Аллаһ шул кешенең күңеленә тәүбәгә килүне салмаса, димәк, кеше тәүбәгә килми. Шуңа күрә әгәр берәребез бүген гөнаһын танып Аллаһ каршына тәүбәгә килә икән, гафу сорый икән, белсен, аның күңеленә шушы тәүбәгә килүне Аллаһ салды, беренчедән. Аңладыгызмы? Һәм бу аның тәүбәгә килү бу Аллаһның аңа нигъмәте, Аллаһның рәхмәте. Ләкин дингә яңалык кертүчегә, бидәгать ясаучыга, ягъни бидәгать әһеленә Аллаһ аның күңеленә тәүбәгә килүне салмый. Аллаһ аны тәүбәгә китерми. Аллаһ аны тәүбәдән мәхрүм итә. Һәм шуңа күрә, әгәр игътибар итсәгез, нинди генә, нинди генә бидәгать әһеле булмасын, дингә яңалык кертүче булмасын, кешеләрне адаштырып йөрүче булмасын, ул үзен хак дип саный. Гөнаһ эшләүче кеше ул үзенең гөнаһын таный. Ә инде мин гөнаһ эшләдем ди. Үземнең дәгыйфлегем аркасында ди. Каршы тора алмам шул гөнаһка ди. Ләкин бидәгать әһеле үзенең гөнаһын танымый, әгәр игътибар итсәгез. Ул үзен хак дип саный. Ул үзен хак дип саный. Әле җитмәсә, шушы үзенең адашкан юлына башка кешеләрне чакыра. Башка кешеләрне чакыра һәм аларны да адаштыра. Нигә? Нигә? Чөнки Аллаһ аның күңеленә тәүбәгә килүне салмый. Аллаһ аңа, аңа күрсәтми аның шушы юлын ялган икәнен, адашу икәнен һәм тәүбәгә китерми аны. Ул хәтта аңламый үзенең адашкан юлда икәнен. Аңламый ул аны, ул үзен дөрес юлда дип саный. Хәтта дөрес юлдан баручыларны адашкан дип уйлый. Һәм бу иң куркыныч гамәлләрнең берсе. Иң куркыныч адашуларның берсе, иң куркыныч гөнаһларның берсе. Кеше гомер буе шушы юлдан барып шуны аңламыйча да үлеп китәргә мөмкин. Шуңа күрә дингә яңалык кертү, бидәгать, бу бик зур гөнаһ. Һәм нинди генә, нинди генә бидәгать, яңалык күрәсез икән, аннан ерак торырга кирәк. Ерагаерга кирәк, качырга кирәк. Күп кенә күп кеше бүген уйлый, әй, нәрсә инде бу? Башкалар эшли бит инде. Ярар, әллә нәрсә түгел инде, ярар инде. Анда Мәүлид уздырдык, пәйгамбәребезнең туган көнен уздырабыз. Бөтен кеше уздыра бит, монда инде файда бар ди. Ярар, нәрсә инде анда, кырыгы, өчесен, кырыгын, җидесен уздырабыз ди. Бөтен кеше уздыра бит, хәзер уздырмаса, минем турында кешеләр нәрсә әйтер инде ди. Аллаһ нәрсә әйтер? Шуңа күрә бидәгатьтән, яңалыктан ерак торырга кирәк. Күпме ерагая аласың, күпме читләшә аласың, читләшергә кирәк. Чөнки бу гөнаһны кылган кешене Аллаһ тәүбәгә китерми. Аллаһ Тәгалә үзе сакласын.